Иртен басып тұрған һәйкәлдән кичкә берни дә калмый, ул 10 минут эчендә янып күлгә әйләнә. Мондый хәлнең була алуына аптырый шәһәр халкы. Ходаем, кемгә мишәт итте? Ой, бу бит. Ой, ятсызлар. Мин хайран калдым бу хәлгә. Малайларны уйнаганнардыр, может. Янып киткән алар инде аны белмәгән. Аны бит нарочно жандырмаган инде кеше. Тәмәкедә тарталар инде, нәрдә теләсән ишеләр монда. Караучы югы, кадр булырга тишаларның видеоснимка, шул камерадан эзләп карасыннар. Бүген полиция һәйкәлгә балаларның ут төртүен ачыклады. 3 кыз һәм 1 малай, 9-11 яшьлекләр. Мәңгелек ут янында агач ботаклары ягып уйнаганнар. Нәтиҗәдә һәйкәл тулысынча янып бетә. В отношении их родителей. Балаларның әти-әниләренә карата балигъ булмаганнарны тәрбияләү вазифаларын башкармау матдәсе буенча материаллар туплана. Моннан тыш, бу хәл балигъ булмаганнар эшләре һәм аларның хукукын яклау буенча комиссияда корылачак. Ничек инде һәйкәл кадәр һәйкәл шулай яна ала. Узган ел аны куйганда Зәйнең башкарма комитеты сын янмый торган материалдан эшләнде дигән хәбәр тараткан иде. Менә аларның сайтындагы мәгълүмат. Әмма ул 1 елда тормады. Материал был стекловолокно. Һәйкәл пыяла җепселләрдән торган материалдан, ягъни стекловолокнодан эшләнгән иде. Барлык материаллар тиешле органнарга җибәрелгән, барысы да җентекләп тикшереләчәк. Һәйкәлне ясау һәм кую буенча район заказы дәүләт сатып алулар сайтында урнаштырылган була. Техник биремнән күренгәнчә, һәйкәл металл корылмадан торгызылырга тиеш була, стекловолокно янмый торган, температура үзгәрешләренә бирешми торган булсын дип язылган. Мы на основании заказчика по его нормам, по его требованиям выполнили композицию. Без заказчик таләпләре буенча эшләдек. Янгын нидән килеп чыккан? Бу форс-мажор. Эштә безнең стекловолокноны яндырып караган бар, ул янмый. Корылма янында утны узак итеп тотып торсаң, янадыр бәлки. Бәлки һәйкәлнең өслеге буяу белән йөгертелгәнгә ут капкандыр. Техник бирем белән танышуны сорап, без Россиянең атказанган архитекторына мөрәҗәгать иттек. Ул материалның янгынга чыдам булмавын әйтә. Надо делать испытания, что это не горит. Янмый торганмы икәнен тәҗрибә ясап сынап карарга кирәк иде. Бу эш эшләнмәгән икән, бернинди гарантия була алмый. Техник биремдә күрсәтелгән технология бик аңлашылып бетмәй. Янмасын өчен ул башкачарак төзелгән булырга тиеш. Әлегә ул гадәти материаллар җыелмасы кебек. Ләкин полиэфир сумала ул яна торган материал. Килешү шартларында нинди материалдан эшләнүен дә хәзер тикшерүчеләр ачыклаячак. Җинаять эше ачылды. В рамках расследования уголовного дела Җинаять эшен тикшергәндә яна торган материалдан эшләнгән һәйкәлне карап тоту өчен җаваплы вазифа затларның эшчәнлегенә хукукый бәя биреләчәк. Бу хәлнең 2 сәбәбе булырга мөмкин. Берсе балаларның уйнап юкка чыгаруы, алар өчен әти-әниләр җавап тотачак. Икенчесе я заказчы, я подрядчы оешманың җаваплылыгы. Гөлнар Сайфетдинова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.